Bu Kur'an'ın әһәмияте безнең өчен искиткеч, чөнки беренчедән ул татарларның дөньяда һәм Азиядә ислам нурын таратуын билгели. Bu Kur'an'ı басу birinci tapkır Япониядә нәкъ татарлар нигез салган мәгълүмат исламиядә мөмкин булды һәм шулай ук Токиода беренче мәчет ачылу шулай ук безнең татар мөхаҗирләре белән бәйле һәм бу вакыйгалар ул Япония тарафыннан исламны рөхсәт ителгән дин буларак кабул итүгә бик зур йогынты ясады. Мәсәлән, менә бу Коръәннең бер нөсхәсе ул шулай ук Япон императорына тапшырылды. Тагын бер әһәмияте бу Коръән татарлар арасында башка илләрдә дә киң таралган булган, мәсәлән, Кытай, Финляндия, Польша татарлары бу Коръәнне сатып алганнар һәм үз гаиләләрендә саклап кулланганнар. Мәсәлән, Фин татарлары әйтүе буенча кайбер гаиләләрдә һәрбер балага аерым Токио Коръәнен сатып алганнар һәм инде күбесе аларның кулланышта булгач тапшырылып беткән инде. Тагын бер әһәмиятле әйбер бу Коръән ул безнең мәшһүр Казан Коръәненең копиясы 1913 елда Бертуган Каримовлар арасында басылган бу Коръән татарлар арасында бик киң таралган була һәм безнең Токиода һәм Манчжуриядә яшәгән милләттәшләребез нәкъ менә бу Коръәнне Токио басмасын басканда нигез итеп файдаланганнар. Бик шундый таушалган аның тышлыгы. Шуңа күрә без аны ачмыйбыз, чөнки аның нигә күне ватылып сынып чыга да шуңа күрә без инде менә ачмаска булдык һәм экранда анда инде ачкан битләренең рәсеме бар. Менә күрәсезме, булай кырыеннан алтын йөгерткән һәм бик төгәл фотокопия һәм ул инде факсимилега якын иттереп эшләнгән басма дип әйтергә мөмкин. Чөнки менә хәзерге репринтлар алар бик бизәлгән, анда фото сурәте бар Коръәннең, әмма бизәлеше инде Казан басмасына карамый. Ничә биттән тора? Бу нусханы хороший карыйк на соңгы битләр. А это специальное золочение сделали, потому что но это в 1934 году сделали золочение. Да. Нет, Коран в очень хорошей сохранности. 574 бит. 575 бит санарга була инде. Һәм монда менә шушы тышлыгы шулай бозылып килгән сәбәпле без моны инде реставрациягә бирәчәкбез. Һәм реставрацияны үткәч, менә шушы күрәсезме кырыйлар, менә хәзер күзем кулыма ватылып чыкты кырые. Аннан соң инде без аны экспозициягә куя алабыз.